55 ел гомер юлында 6 уку йортын тәмамлаган Илгизәр хәзрәтне туганнары, дуслары шаяртып, мәңгелек студент диләр. Әнисе Халиса апа 34 яшендә 5 бала белән тол калып, ничек кенә авыр булса да, балаларына белем бирергә тырыша. Яхшы укыдылар бар да. Мин 5 балам бар да высшее образованиелы. Барысы да ни, дипломлылар. Дини гаиләдә үскән Халиса апа сабый чактан ук үзе дә хаҗ кылырга хыялланып яши. Һәм Ходай аңа 2 тапкыр хаҗ кылырга насыйп итә. Бүген 89 яшьлек Халиса апа Гали авылында абыстай вазыйфаларын алып бара. Авылдашларына үгет-нәсыйхәт биреп яши. Аларны яшәү, тәрбия серләренә төшендерә. Үзең дөрес булмасаң, бала дөрес була алмый. Балаларга һәрвакыт эшләтергә кирәк балаларны. Эшләп үстеләр. Бер үк балалар янында берегезгә берегез кычкырышмагыз. Бөтен хикмәт шунда. Менә шундый тәрбия алып үскән балалар да бүген барсы да дин юлында. Ә төпчек Илгизәрне баш мөфти Тәлгать Таҗетдин фәрманы белән 2000 елда Сызран шәһәренә мөхтәсиб, баш имам итеп билгеләнә. Сер түгел, яшь кенә егеткә бөтенләй ят булган шәһәрдә эшне башлап җиңәрү ансат булмый. Халык мине читләмәде. Баштан теге нитебрәк кенә караучылар булды инде, әлбәттә. Теге каян килеп чыкты икән бу дип, кем нитеп, бабайлар да, ниләр дә. Миннәнергә ярамый. Теге менә мин килеп төштем, сезне бер галим дингә өйрәтергә килдем дип теге мин килеп карай, карандым. Мондагы гадәтләрне карадым, җирле халыкның гадәте бар бит. Һәрбер җирле халыкның гадәт, шәригать бар, әле гадәт бар. Илгизә Сызранга килгәч, беренче эш итеп яшьләр белән эшләүне үзенә беренче максат итеп куя. Иң беренче максат иде татар яшьләре берсе-берсе белән хәтта иң әзендә танышсыннар. Иң беренче танышсыннар татарлар татар белән. Шуның ният белән бу даим эшләде, бер 5-6 ел эшләде инде. Шул вакытта без активно катнаштык. Үзебез барып биедек тә. Гади, кеше белән тиз уртак тел табучы Илгизәрне халык та тиз арада үз итә. Халык өчен яши, халык аны хөрмәт итә, ә үзе дә ул халыкны хөрмәт итә. Шуңа күрә халык анарга бик бирелеп, аны тыңлыйлар. Ә хатыны белән икәү бергә мәчеттә бөтен бәйрәмнәрне үткәреп, мәчетне алып баралар. Тормыш юлында Илгизәр нәкъ үзе сыман күп балалы гаиләдә бик яшьли ятим калып үскән Данияне очрата. Дания Ульяновск өлкәсе Барыш районыннан. Ул 18 балалы гаиләдә үсә. Безнең икебезнең дә тормышыбыз ничектер бер төрлерәк булып чыкты. Менә безнең воспитание, мин сөйлим, как будто ул әтә минем историямне сөйлисен, әйе, Илгизәр хәзрәт. Илгизәр хәзрәт сөйләгәндә, как будто минем историямне. Әтә безнең расстояние 500 километр. Без анда хәтле бер-беребезне белмәдек. Безнең характерларыбыз килә бөтен нәрсәгә. Нәрсә сөйләргә тотынсак та, әйе диеп бер-беребезне поддерживать итеп, бүгенге көнгә Аллага шөкер. Халыкта ир белән хатынның буйлары түгел, ә уйлары бер булырга тиеш дигән әйтем бар. Ул Сәгъдиевларга да туры килә. Без бер юлдан бардык. Дини укышына керсәк, бергә кердек. Мөхәммәдия мәдрәсәсенә мин кердем дә, артыннан хәзрәт Исламский университетка ул керде, артыннан мине икләп алып китте. Без бергә булганга авырлыгын бер дә тоймадым. Аллага шөкер, балаларны да диндә ниткәнгә, үстергәнгә күрә мин ничек әйтәсем килә, диндәге кешедә хатын, ул бик бәхетле хатын. Сәгъдиевлар нәселендә инде менә 4нче буын ислам дине нигезендә яши. Балалар да шулай тәрбияләнә. Иң әүвәл үзең шәхси үрнәк булырга кирәк. Менә балаларга шәхси үрнәк. Балаларга ниндидер тыйгылар, мин аларны ниндидер бер киртәләр куеп алай өйрәтмәдем. Аларга үзләренә бер ихтияр биреп, алар үзләрендә вөҗдан тәрбияләргә, үз акыллары белән аңласыннар өчен үрнәк. Менә безне үзебез дә әнием шулай өйрәтте. Вөҗдан белән. Безнең әниебез шулай үз үрнәге белән, без әтисез үстек. Шуңа күрә безгә әниебез шулай өйрәтте. Кешеләр белән нинди булырга, нинди тәрбия булырга. Безгә әниебезнең бер кашан да кулы тимәде. Әниебезнең безгә әз генә ачуланып карашы итәр иде, безнең зур җаза иде ул. Дания Илгизәр гаиләсендә 2 егет үсә. Кечесе Сәлимҗан 10нчы сыйныфта укый, ә олысы Мөхәммәд Казан федераль университеты студенты. Казанны мин бик тә яратам бу шәһәрне, чөнки бу шәһәргә мин еще с детства вот постоянно анда в год раза два-три бара идек. Бүген Илгизәр хәзрәт иске мәчет янәшәсендә генә яңа мәчет төзү эшләре белән йөри. Ниятләре моннан 10 ел элек башланган эшне быел тәмамларга. Халык ярдәм итә, әлхәмдүлилләһ. Әмма ләкин безнең менә бик төп Иганәче дип әйтеп була. Безнең ачык җәмгыять бар, Тяжмаш дип атала. Аның шул генеральный директоры, Дәүләт Думасының депутаты Андрей Федор улы Трифонов менә ул ярдәм итә инде. Ну, менә шушы СВО вакытында бераз бер, бер ел, ел ярым ярдәмнәр тукталып торды. Ну, иншалла, менә кичә генә сөйләштек хуҗалар белән. Быел тәмамларга ярдәм итегез инде, дидем. Мечеть это главная его цель в жизни. Мәчет төзеп чыгу әтиебезнең тормыш максаты. Аны тиз арада төзеп керергә насыйп булсын иде. Илгизәр хәзрәт яңа мәчетне файдалануга тапшыру ул тарихи бер вакыйга белән бергә безнең намус эше дә ди. Самара өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар.